Хайырлы иртә, дуслар! Нинди иртә тагын? Ки җитә бит. Кем белә, бәлки минем иртә әле яңа гына башлангандыр. Бәлки мин яңа гына йокыдан торганмындыр. Кит, бу вакытка кадәр кеше йокламый. Җырчы халкының төрлесе була. Бүген менә шушы сорауга җавап эзләрбез. Җырчыларның иртәләре кайчан, ничек башлана икән? Сорауларга җавап алдагы минутларда. Бездән аерылмагыз. Ни кызганыч, президентыбыз белән саубуллашырга туры килә. Күрәсең, әлеге клип өчен җанатучылар йоклап, тавышларны азрак юллаганнардыр. Клипны соңгы тапкыр тапшыру кысаларында карап китик. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, жаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күгә. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә, алда мине килә, алданасы, син кабызган утта киясең. Татар эстрадасында клиплар яңгырдан соң чыккан гөмбәләр кебек арта. Яхшы бит инде. Дусларыбызга чираттагысын күрсәтеп узык. Премьераны бергәләп карыйк. Ejavını marğasın birinde kirip çay içip al. Rahmet abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bik tetemni. Ama da lakin abi babay bana bir kengaş bergesilesin karışın. Bir kızga aşık buldum bit. Bilmem indi көңілім тарта мен шуңа. Әллә Казаннара гына барып кайтыммысың? Ey oğlum, Kazan'a barı vermesen, avıldağına, kurşudağına da mine diyen kızlar var bey. Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Әмір бере алмыйм, бәгърем йөрәкәем тыңламый. Синең ниләр уйлаганны ул һичкә аңламый. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Аптырашта калдым инде ике ут арасында. Килмә йөрмә дигән саен сөюм артагына. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул
Уян, dünya bu. Гаилә кешесе буларак, Дамира Саитованың иртәсе чәй әзерләп, ботка пешереп уза. Ялларда иркеләнеп ята алсам, уку елы башлангач үземнең ничек уянып, йөгереп йөри башлаганымны сизми дә калам дип сөйләде җырчы. Дамира башкаруында әниенә җырын тыңлап узыйк. Авырлыклар сындырмады, була белдең түзен. Син лайыклы каршылыйсаң гомереңнең көзен. Сөйклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй дием, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Бәхеткә сәң түгәрәк, күзләргә тимәсен. Кайгы хәсрәтенең җилләре бәгыреңне телмәсен. Сөйклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Сөйклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Исән сау һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез диеп, йөрәк сиңа өндәшә. Сөйклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Сөйклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Дуслар, тагын бер кат исегезгә төшереп узабыз. Яраткан җырчыларыгыз өчен 1320 номерына аларның коды белән тавышлар юлларга кирәк. Иң югары баллар туплаган резидент әлбәттә беренчелекне яулаячак. Кем беренче булганын сез хәл итәсез. Йөрмә хисләреңне, күңелен яратса түземсез. Бер мизгелдәй кыска гомерләрне сөйми яшәүләрең нигезсез. Алдама җанымны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Типкәнем миндә, хаталамам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп.
hislerini de duyuşu yürek yarasın Köngülüngde bulgan mehabbetin bora tek sır bulup kalmasın Aldama canımla, aldama yürekle Duyasın bir sıyıp, sıyıp, sıyıp Dipkenim minde, hatalanmam canım Sine güne sıyıp, sıyıp, sıyıp Yaşarman, sine güne sıyarman Sine güne sıyarman Sıyarman, sine güne sıyarman Sine güne Aldama canımla, aldama yürekle Duyasın bir sıyıp, sıyıp, sıyıp Dipkenim minde, hatalanmam canım Sine güne sıyıp, sıyıp, sıyıp Yaşarman, sine güne sıyarman Sine güne sıyarman Sıyarman, sine güne sıyarman Sine güne sıyarman Yaşarman, sine güne sıyarman Sine güne sıyarman Sıyarman, sine güne sıyarman Sine güne Лейла һәм Рөстәм Галиевлар әлеге мәсьәләдә ике төрлерәк фикердә. Рөстәм иртә ятып иртә торса, Ләйлә киресенчә соң ятып иртәләрен авыртыра икән. Лейла торганчы зур кызым белән чәй кайнатып, чәйләп алырга җитешәбез дип сөйләде ул. Алар башкаруында кулга кул тотынып җырын бергәләп тыңлыйк. Галиевларның коды 238. Isingdami jonim sening bilan Tavga qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlik birga qavuşdilar Qo'lga qo'l tutinib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga qo'l tutinib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Yıllar uza biz sening bilan Şulup ko'rkam şulup g'oshiqlar To'g'ri bo'lgan bizning muhabbatiga Barcha alam har shohidlar Qo'lga qo'l tutinib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga qo'l tutinib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda
Ümidnin jimişleri bulan İminse gaziz balalar Tırışkanda barsın Xudoy biren İmingene tursun dünyalar Kulga kul tuttanıp ömür yolun Ütte biz ömür gülü birge Minim goşik gözler senin gözde Senin gözler minim gözlerde Kulga kul tuttanıp ömür yolun Ütte biz ömür gülü birge Minim goşik gözler senin gözde Senin gözler minim gözlerde Minim goşik gözler senin gözde Senin gözler minim gözlerde Фәрит Мифтахов шулай ук иртә торышлар рәтендә. Аның иртәсе 7-дә башлана. Фәрит Мифтахов иртәләрен яхшылап иртәнге аш ашарга кирәк дигән фикердә тора. Көне буе актив булыр өчен иртәнге ашка ботка ашасагыз тагын да яхшы булыр дип киңәш итә ул. Җырчы башкаруында Алмагачлар җыры өчен 1320 номерына 240 кодын юлларга кирәк. Almağaçlı almaları bizi Kişilerini kürkemişleri Bir-birine yakşılıklar kılayıp Bir bizde kökten düşmedi Ciranamız toprağında Almağaç kök bizde dem alıp Ölürgeç de olma kuyula cirge Dik bizgine kalmık yuvalıp Yeşil çağımız var yaş çağımız Az sulanğan pişken vakıtlar Almanın da kızılları bular Biz de şulay yandık artık da Ciranamız toprağında üstek Almağaç kök bizde dem alıp Ölürgeç de olma kuyula cirge Dik bizgine kalmık yuvalıp Kişilerde olma kübük bir biz Var ölgürgen şaklar var bula Üzegimiz kurt bulanmasın lekin Göl barçılır yaşim min şuan Ciranamız toprağında üstek Almağaç kök bizde dem alıp Ölürgeç de olma kuyula cirge Dik bizgine kalmık yuva
генә калмыйк югалып. Тик без генә калмыйк югалып. Логика буенча кеше иртә ятса, иртә торырга тиеш. Ләкин никтер минем алай түгел. Шулай шул, минем дә шундый хәл. Соң ятсам, иртән тору да җиңел. Без синең белән нормаль кешеләр түгелдер. Җенче халкы шундый буладыр инде ул. Hamon alğa däşä, Яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меңнән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы. Канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Хыялларым җитәкләшеп, Чираттагы җырчыбыз Гөлназ Асаева. Гөлназның иртәсе обедта башлана икән. Чөнки җырчы иртән генә өенә кайта. Шәй ишәм дә чыгып китәм. Өйдә торган юк ди ул. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып.
килі миңа тик югалтма берүк сукмагым бит минем апашык Йөрәгемдә дулый буран Җанкаемда уй хисләрем адашкан Йөрәгемдә дулый буран Җанкаемда уй хисләрем адашкан Килермен сиңа Йөрәгеңнән үткәч бураннар Йөрәгемдә дулый буран Җанкаемда уй хисләрем адашкан Йөрәгемдә дулый буран Җанкаемда уй хисләрем адашкан Була бураны сыйырчыкның була бураны Карганыңда була бураны сыйырчыкның була бураны Син көт мине тик югалтма берүк мин кайтырманча кач бураны Йөрәгемдә дулый буран Җанкаемда уй хисләрем адашкан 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 Галимнар фикренчә, иртән торгач бер стакан су эчеп куярга кирәк. Организмда яхшы эшли, үзеңә иртәнге энергияны да туплыйсың икән. Әле оннан соң яхшылап ботка ашасаң, Көн дәвамында яхшы кәеф белән йөрерсез. 3нче урынга лаек җырчыбыз сезнең экраннарда.
Бары сен деп жан адам. Меннен бақытлы жоқ бір кім. Сені шашып яратам. Рифат Зарипов керек булса иртәнге 5-тә дә, кирәксә көндезге 12-дә дә тора ала. Артист халкының организмы шулай гадәтләнгәндер инде. Без төрле вакытта, төрле төбәкләрдә чыгыш ясыйбыз бит ди ул. Ә хәзер Рифатның үзен тыңлап китик. Көмеш медаль иясен каршы алыгыз. Синдей шуқны булмағандыр көргенім, башларымны әйләндірдің, жаныма от үрләдің. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышыққан шыпшығын. Сені көрдім, шонда білдім, шыпшынын, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Әйде, шөп қарайық. Yüzlərində қояш мекен, әлі ой нұрларымы, орынынан қопқан ерек, аны сен ұрладыңымы. Шыпшынын, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Шыпшығын сүйіп, әлі ялғыштым мекен. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын. Астағафирулла. Көпе күндіз ұялмайша тартып отыра. Ақнұр қамат! Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын, шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Шырық-шырық күліп тұрған,
Рамил Шарапов иртәләрен тиз һәм бик җиңел тора икән. Йоклыйм дисәң дә, йоклап булмый бездә. Балалар иртәнге 7нче яртыда турып утыра. Теләсәң дә, теләмәсәң дә торырга туры килә дип елмайды Рамил. Кил, утыр яныма клибы өчен 1320 номерына 237 кодын юллагыз. Экраннарда абсолют лидер. Алкышлар! Гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә караттың, üzülеп яраттым. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Худайдан сыраган бәхет юлдашым, бирше бер кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Сөеп кара әле бер тагына да. Сөеп кара әле бер тагына да. Иртәләрегез җиңел, көннәрегез яхшы булсын дигән теләктә. Без сезнең белән саубуллашабыз. Сәгать дәвамында TNT каналында мин, Лилия Гимаддинова һәм мин, Лилия Хайруллина идем. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Atelier – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.